9 классны бітіргеш, мен кірдім Qozon педагогик күллиетіне. 4 yıl бойы шунда оқыдым. 4 yıl оқыдым да. Анары Qozonda ішлеп алдым. Шул кафеда ішледім да, кафе, кейбіттір шундай жерлерде ішлеп алдым да, мен күйеуге шығып, бебеп қайттым. Сабақ өткашта мен Рануда ішлеп алдым, еме. Рануда ішлейдім, и менің подружка, якын подружкам, шушында ішке орнашты. Утарда ішлей башлады инде. И мен теге сөйлешебез бит инде, шундай балалар белән эшлим инде. Әне мен монда кирге уйымда да юк ие. И Рүстәм абый белән минем двоюродный Рүстәм абый бар бит инде, әтинең апасының малае. Инвалид бит инде. Ул бит инде минем өскә калды, теге әнисе дәгән двоюродныйларыбыз күп булса дагын сирне син ярата. Ул миңа гел исән чакта да әйтә килде инде. Теге карарсың инде, сеңнем карарсың инде дип. Шул бер көннәрдән әнисе үлеп китте дә, миңа калды инде Рүстәм абый шулда торалар. Алар монда кайттылар да инде, монда урнашты. Опекуны булып мин калдым инде. Алиса әйтте дә миңа инде, эшкә керәсеңме, Сирине теге урын бар дип инде. Мен керәм дидем. И килгәч тәген ничектер, башта теге ул балаларны күргәч авыр инде. Монда кирдем бит инде, монда андый лежащий балалар юк, аерым лежащий бар бит инде име. Лежащийга баргаштан кирип карадым, анда битне ятып тора бит инде балалар. Анда киргәч җылап чыктым инде мин, үземне алай теге слабый дип нитмәгән идем, мин бары теге кеше не бар бит инде, жалко булды инде. И узак ияләнмәдем, мин тиз ияләндем теге, шуңа күрә эшләүе ничектер миңа җиңел менә монда. Араларында ярата торганнары да бар. Аларның арасында мин яратам ул балаларны теге менә, бөтенесен итәсем, икенче төрле ярата торганнары бар. Алар үзләре дә сиздертә, менә син киләсең эшкәйме, алар уже йөгереп килеп кочаклыйлар. Аңа бүтән кеше, бүтән балага күбрәк игътибар бирә башласаң, тегесе сразу сизә. Уже теге менә йөзендә үпкәләү шундый әйберләр бар аларның.